tol şeregi. Tol şeregi. Şunu salabız da biraz onu koyda var jiyasın indi özün. Bu vakitte tütün jibergeç, tütün ürşüp gitgeç. Eminamınsı bu suyu tizegi. Mına şunu ezerek üstüysen, bu suyu tizeginin tütünü nежныйрак. Умарта тотуның бүтін сүрләрін, нишкәлекләрен белә, махсус белеме дә юк, үзлектән кызыксынып өйрәнгән, кайчандыр әнисе умарталар тоткан. Бүген кортлар аны, ул кортларны үз итә. Һәрберсенең холкын белә, кайсы чыгарга килгәнен тавышыннан айрам ди Рафаэль Исламулла. Умарта эшен алар хатыны Наилә ханым белән бергә алып баралар. Ассистентым яхшы минем, ярдәмчесез авыр ди хуҗа. Бүгенге көндә аларның процесс районы айыралар, яшана чыгада, яшананы уяда калдырып, İski ona koyadır kitip urnaşa. Şularını mine üşüp elle koya urmanga gitmesin için mine şuşundu tuballar elip koyan men. Умарта тота башлауларына да 12 ел. Урта рус токымлы кортлар, якынча 15-17 баш умарталары бар. Һәр көн ким дигәндә 10 мәртәбә яннарына чыгып керәм ди Рафаэль абый. Менә бу вакцина ябыштырылган Ür-yanğa vaşina koyabız da biz. Şunu umarta mına şuşulay ettirip qabarta. Üzüne bal ziyirga, bebey kukay salırga, üzüne urun hazırlay. Bu mına eli bugünkü günde proses rayoniga kilip jitmegen. Һәм тагын бик нык кызык кына бер ояга тап булдык. Бу умарта оясы шушы ябык бина эченә куелган. Һәм аның үзенә генә күрә сире дә бар икән. Хәзер кирип карыйк әле, нәрсә микән? Умарта кортлары ярдәмендә сәламәтләндерү бүлмәсе бу. Сауыгу, кортлар бүлеп чыгаручы җылылык, микровибрация, акустика тәэсире ярдәмендә барлыкка килә. Йөрәк, кан тамырлары, сулыш, нерв һәм эндокрин системага файдасы бик күп. Моның сихәтен Рафаэль Сөләйманов үзендә дә сынап караган. Нәтиҗәсен күрә. Янын өстенә моторлап кына менә булай иттереп тавыш итмисе бәрмишерәк кенә куям. Монысы İşte ikinci etap menamında kırtıla. Ve indi menamin şuşunun üstüne menam da yatam. Menderim var indi. Mena şuşlayt işinem de şuşlayttırıp yatam. Tig'inden çıkan beş bütün par benim organizm artkılı uzup gider. Гомумән, кул эшенә оста Рафаэль абый озак еллар дәвамында мәктәптә хезмәт укытучысы булып эшләгән. Умарта ояларын да үзе ясаган, остаханәсенә дә сугылдык. Яшьтән минем әти столер булган, бабай столер булган. Алар Татария ягыннан. Кичкенә вакыттан әти янында йөреп, әтинең балтасы белән 5 яшында машинда тәпине дә чаптым мен урлап. Агач эшенә керешеп китүемә үзгәртеп коручыры да тәэсир итте. Акча кирәк иде ди ул. Мәскәүгә кадәр чыгып эшләгән вакытлары булган. Күңеленә нәрсә килсә, шуны ясый. Бирнә сандыклары, урындык, шкафлар, кәрнизләр. Ана урамдан тегермән ясап куйдым, просто күз алдына китердем дә. Токталы мин әйтәм, балаларга, аныкларга детский площадка эшләргә кирәк хәзер картайгач. Үземнекеләр белән булмады. Шунга хәзер инде аныкларга шушында рәхәтләнеп ятсыннар дип аларгарак дип эшлим инде хәзер үзем. Площадкада, ана площадканы эшли башладым. Бик күп әле минем хыялларда. Хыялсыз кеше канатсыз кош дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Кешене хыял яшәтә шул. Матурлыкка дөньяда урын күбрәк булсын. Гөлия Садыкова, Татарлар, Мария Республикасы.